8 апрелдә район суд приставларын яңа бинага күчеп хезмәт күрсәтә башлаулары белән тәбрикләделәр. Ачылыш чарасы район җитәкчелеге Татарстан Республикасы баш суд приставы урынбасары Андрей Михайлов катнашында узды. Куанычлы вакыйгалары белән башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галиев та уртаклашты. С вводом данного объекта мы всегда говорим, у нас лозунг такой для граждан, для населения, и, конечно же, вот условия, которые сейчас созданы, они благоприятно будут влиять и на работу с населением. Поэтому я бы хотел сказать огромное спасибо и организации, которая проводила здесь этот ремонт качественно. Ну и условия труда, конечно, они немаловажные. Суд приставлары хезмәте 1997 елда оеша эшчәнлек дәверендә берничә хезмәт урынын алыштырырга туры килә аларга. 2007 елдан бүгенге көнгә кадәр элекке Зейнефть идарәсе бинасында эшчәнлек алып барды. Хәзер алар заманча яңа шартлар тудырылган бинада эшлиләр. И в условиях того, что у нас появилось это здание, сотрудники, мы заверяем, что результаты наши будут улучшены, так как то здание, в котором мы находились до этого, были проблемы и с освещением, и с отоплением. Многие здесь присутствующих его посещали, знают, поэтому мы благодарны всем за то, что у нас появилось это новое здание. Бүгенге көндә бүлектә 23 хезмәткәр эшли. 2021 елда суд приставлары бүлегенә 35 мең башкарма документ кергән. Ел дәвамында алар тарафыннан республика бюджетына 37 миллион сум бурыч түләттерелә. Нигездә хатын-кызлардан гына торган хезмәт ияләренә халык белән эшләүдә уңышлар теләделәр. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.